Кисә Теләүмбәт авыл мәдәният йортында якташыбыз, шагыйрь, журналист, ямәгать эшмәкәре Рәмил Янбәктең хәтер кисәһе булып узды. Рәмил Әхмәт улы Янбәков 1952 елда Күгәрсен районының Дауыт Каюп авылында туган. Рәсәй Язучылар союзы, Журналистлар союзы агзаһы, Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре, Шәһид Хөдайбирдин исемендәге премия һәм Зәйнәп Биишева исемендәге әдәби премия лауреаты. Мәдәният йортында барган кисәлә шагыйрьнең авылдаштары, дуслары, классташтары һәм уның иҗадын һөючеләр катнаштылар. Әйтергә кәрәк, Рәмил Әхмәт улы иҗат иткән шигырьләрне күптәр яхшы белә. Уның тыуган якка, мөхәббәткә, кешеләр тормышына багышланган шигырь юлдары һәр кемдең йөрәк түренә үтеп инә. Вакытлыса, бөтенләр белән вакытлыса, без кабызганлыктар һөнәрләр, бакалдагы шарап халкынайыр, ярларына хистәр инерләр. Хәзергә кайсы шарабыңды, кан уйнаһын безнең тамырда, килгәнемдә һиңә һөйләүләр, язды ялган биләк табырга, шарап басһын йөрәк әрнүләрен, тымызган ул мужик хисемде, кабул итсәм идемсез бармын, тойгылардан тобы сиселде. Вакытлыса туктап калды вакыт, вакытлыса кайтты язларым, вакытлыса безнең бөтә гомер мәңге төсле бары назарым. Кисәлә әдиптең иҗадына байкау яһалды. Уның тураһында хатирәләр яңгыраны. Шулай ук Рәмил агайның шигырьләренә иҗат ителгән йырдар башкарылды. Күренекле шагыйрь һәм журналист Рәмил Янбәк хакында якты иптәлекне без мәңге хаклап, киләһе буыннарга тапшырырга бурычлыбыз.